Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Балалар майданчыгы өйгә бик якын. 29-нчы комплекста яшәүчеләр атынгыч һәм тагыннарны күчерүне сорый. Воркаут һәм паркур өчен зона, скейт-парк, дроннар өчен трасса, Мишалдам Гренада паркын реконструкцияләүнең 3нче этабы уза. Статистика мәгълүматлары буенча, соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 55 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Мишалда узган тәүлектә коронавирусның тагын 11 яңа очрагы теркәлде. Нәтиҗәдә 12 июльгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 23315 очрагы билгеле. Аларның 20814 терелгән, 8 узган тәүлектә. Балалар майданчыгы өйгә бик якын. 29-12 йортында яшәүчеләр тәрәзәләрдән ишетелеп торучы шау-шуга гына дәгъва белдереп кенә калмый, алар балалар өчен дә борчыла. Шәһәрдәшләребез белән хезмәттәшем очрашты. 29-13 йорты ишек алдында тоганнар һәм карусельләр узган атнада урнаштырылганы, бирдә ул территориаль иҗтимагый үзләре откан грантка алынган. Әмма әлегә җайланмаларны күрше йортта яшәүчеләр белән килештерелмичә генә урнаштырганнар. Алар хәзер балаларны тәрәзә каршында уйнауларына канәгать түгел. Мы взяли сами рулетки у строителей и замерили, и вышло 9 метров всего. А по норму Санпина дети качели младше школьного возраста, норма 20 метров от окна. Территориаль үзләре рәисе майданчыкның күршедәге йортка бернинди катнашы да юк дип аңлаттылар. Канәгатьсезлек белдерүче халык белән аралаштык, алтын уртаклыкка килергә тырыштык. Әмма башка урыннарда уен элементларын урнаштыру мөмкинлеге булмады дип белдерде ул. Свои нюансы есть тоже. Нельзя, они сказали, вот самое хорошее место вот это. Родители спасибо говорят с этого дома, они так благодарны. Ну, кому угождать здесь, кому что сказать? Этим не нравится, этим нравится. Может, этому дому тоже что-то не нравится. Всем не угодишь никак, оказывается. Кызганычка каршы таганны күчерү мөмкинлеге юк. Безнең ишек алды программасын тормышка ашыру белән бәйле рәвештә 29-13 йорты янындагы юл өлеше балалар майданчыгы урнашачак территория хисабына киңәйтелгән. Шуңа күрә уен элементлары өчен башка урын юк. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Әгәр сезне бернинди проблема борчаса, шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кызыксындырган яки борчыган сорауларыгызны WhatsApp хезмәтендә юллый аласыз. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Бәлки нәкъ менә киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер. Гренада паркы танымаслык булып үзгәргән. Воркаут һәм паркур өчен зона, скейт-парк, дроннар өчен трасса, спорт майданчыклары. Бу паркны реконструкцияләүнең 3нче этабы. Эшләрне 2021 елның ахырына кадәр тәмамларга планлаштыралар. Тулырак калдырган материалда. Паркны үзгәртү 2019 елда башланды. Бу вакыт эчендә скейт-парк, памп-треклар, паркур, воркаут һәм баскетбол өчен майданчыклар барлыкка килде. Спорт тренажерлары урнаштырылды, җәяүлеләр юллары яңартылды. Чаллар медпунктта барлыкка килер дип өметләнә, чөнки шуган вакытта имгәнү очраклары да булырга мөмкин. Было в 80-х годах, вот одна аллея была, и танцплощадка, и все. Тут ничего не было. А вот сейчас вот ребятишкам есть где вот с внуками гулять, играть. Прекрасно, молодцы. Классно, да, все сделали. Давно здесь в Челнах не был. Когда приехал, прям приятно был удивлен. Очень даже замечательный парк сделали. Все прекрасно. Есть время с детьми провести, с семьей. Гренада паркында үзгәртеп кырулар әле тәмамланмый, төзүчеләр эшләрнең 3нче этабына керешәләр. В этом году появится при входе павильон с кафе, туалетом, душевыми, универсальными техническими помещениями для обслуживания данной территории. Рядом с событийной площадкой, зоной леса, будет расположена природная детская игровая площадка. Моннан тышетләрне йөртү өчен урында барлыкка киләчәк. Хәзер Чаллыда бер генә шундый майданчык бар. Бу ел җәмәгать киңлекләрен үзгәртүгә барлыгы 51 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Исегезгә төшерәбез, реконструкциянең беренче 2 этабына 270 миллион сум тирәсе акча тотылган иде. Лилия Гатина, Руслан Бикмөхәмметов, Сергей Вильданов, Яңалыклар.
Келесі мәгълүмат машина йөртүчеләр игътибарына 16-сыннан 31 июльгә кадәр Шамил Усманов урамында Халыклар дуслыгы проспектыннан Хәсән Туфан проспектына кадәр булган юл участогында транспорт чаралары хәрәкәтенә чикләүләр кертелә. Бу юл өслеген ремонтлау эшләре белән бәйле. Шуны билгеләп үтәргә кирәк, төзекләндерү Яр-Чаллы шәһәренең юл урам шелтәрен ремонтлау программасы буенча башкарыла. Машина йөртүчеләргә үз маршрутларын алдан ук сайлау сорала. Пигановларның күчмә умартасы янәдән Чаллыда шәһәрдәшләрнең табигый һәм сыйфатлы балны татып карау һәм сатып алу мөмкинлеге бар. Балның 20-гә якын сорты тәкъдим ителә. Татлы продукт Адыгея, Майкоп, Волгоград өлкәсендә һәм Краснодар якларында җыелган. Умарташы Пигановлар чаллылылар өчен табигый балны 20-гә якын сортын алып килгәннәр. Аларның һәрберсе кабатланмас тәмгә һәм файдалы үзлекләргә ия. Шәшәк һәм каштан балы чаллылылар арасында аеруча популяр, һәм элеккегечә кыргый бал кортлары балы беренче урында тора. Мед диких пчел считается самым элитным. Он насыщен витамином и минералом. И он оздоравливает весь организм человека. Чаллылылар балның сыйфатын һәм тәмен бәяли ала, ә умартачылар бал сайларга ярдәм итә. Һәр кешегә сатып алыр алдыннан балны авыз итәргә тәкъдим ителә. Постоянно прихожу, покупаю у них мед. Как бы уже знаю, проверено. Они постоянно бывают в одном месте. Мед очень хороший всегда. Покупаю всегда липу. Она очень душистая. Такая ароматная. От простуды всегда очень хорошо. Чаллыларның түбән бәяләрдән татлы продукт сатып алу мөмкинлеге бар. 4 килограмм шәшәк балы нибары 1000 сумга сатып алырга мөмкин. 1 килограмм сортлы бал сатып алганда 1 килограмм шәшәк балы бүләк итеп бирелә. Чаллыда сейшәмбе 20 июль көнендә автобуслар иртәнге 4-тә маршрутларга чыгачак. Бу Корбан гаетен бәйрәм итү уңайнан мәчетләрдә бәйрәм намазларына барырга теләүчеләргә уңайлыклар тудыру өчен эшләнә. 20 июльдә мәчетләрдә бәйрәм намазларын иртәнге 5-тән 6-га кадәр үткәрәчәкләр. Корбан чалу чарасы Сидоровка бистәсендәге элеккеге ит комбинаты районында узачак. Мәйданчык 3 көн дәвамында эшләячәк. Хисегезгә төшерәбез. 20 июль Татарстанда ял көне дип игълан ителә. Мен сезнең исегезгә төшерәм, Россиядә COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә. Прививканы ясатып кына без үзебезне һәм якыннарыбызны саклап коронавирустан туктата алачакбыз. Бүгенгә шулар иде. Мин Алина Валиева сезне якынлашып килүче бәйрәмнәр белән тәбрик итәм. Исән сау булыгыз. Глазная клиника Газизовых. Современная хирургия катаракты и глаукомы. Лечение близорукости у детей. Набережные Челны, дом 1408. Телефон 35 75 75. Фестиваль молодого меда «Пасека Пигановых» с 13 по 25 июля в ДК КамАЗ. Набережные Челны. При покупке 1 килограмма сортового меда 1 килограмм цветочного меда в подарок, а также 4 килограмма цветочного меда всего за 1000 рублей.